Лауреата премии и медали имени Николая Ивановича Лобачевского 2021 года. Математика галимнәре өчен Лобачевский премиясе иң дәрәҗәле бүләк. Ул 2 елга бер мәртәбә дөнья күләмендә танылган галимнәргә тапшырыла. Быел 20 кандидат дәгъва кылган. Әлеге премия тарихында беренче мәртәбә татар галиме бүләккә ия булды. Ул физика-математика фәннәре докторы Иҗат Сабитов. Галим үзе бу казанышны спорттагы чемпионлык белән тиңли. Когда спортсмены первым прибежать на финиш, Спортчы өчен финишка беренче булып йөгереп барып җитү мөһим булса, галим өчен ниндидер яңа теорияны башкалардан иртәрәк уйлап табу бик әһәмиятле. Әле дә хәтеремдә, яшь чагымда ниндидер ачыш ясап аны исбатласам, шатлыгымнан бер аякта сикереп йөри идем. момент знаю. Эту теорему никто еще его не знает. Профессор Иҗат Сабитов Мәскәү дәүләт университетында эшләгән, 2 диссертация яклый. 2014 елда ул метрик геометрия юнәлешендәге хезмәтләре өчен Ломоносов исемендәге премия лауреаты булган иде. Бүген аны Казанда хөрмәтләделәр. Галимгә $75,000 тапшырыла. 5 ел элек Лобачевский премиясе Татарстан президенты ярдәме белән яңадан гамәлгә кертелгән. Вот этот синтез творчества в математике. Бүгінгі вақиға ул фәнне популярлаштыруның бір матур күренеше. Бу лауреат мисалында біз математикаға иҗади караштырыш хезмәт нәтиҗәсен күрәбез. Гомумән, фән елы президент ярдәме белән республикада зурлап үткәрелә. Республики, безусловно, год науки. 84 яшьлек милләттәшебез беренче турда ук лауреат дип табылган. Бу бик сирәк күренеш. Соединенные Штаты Америки, Япония. Америка Кушма Штатлары, Япония, Көнбатыш Европа илләре Россиядән галимнәр әлеге премияга дәгъва кылды. Иҗат Сабитовның хезмәте иң лаеклысы дип табылды. Номинантов. Бу чараның бүген узуы очраклы түгел. Рус математика Казан император университеты ректоры Николай Лобачевскийның 1 декабрьдә туган көне. Аның премиясе яшь галимнәрне яңа ачышларга тәрә. Менә бездә яшьләргә дә аз стимул. Без менә хәзер уйлыйбыз, ул премияны яшьләр арасында да бирергә. Наверное, андый зур сумма булмас яшьләргә, но ул тоже бик солидная сумма булырга тиеш и бик престижный. Россия күләмендә математиклар арасында ул бик зур премия и иң престижный премия. Шуңарга чит илләрдән дә бик күп кеше претендовать итә. Бүләкләү тантанасыннан соң ук Иҗат Сабитов яшьләр өчен яңа ачышлар турында лекция укый башлады. Бирдә утыручылар керфектә какмыйча галимнең һәр фикерен йотлыгып тыңлый. Бу бик күркәм күренеш, чөнки фәндә тәҗрибә уртаклашу ул төп кануннарның берсе. Илдар Сафиуллин, Илдар Хуҗахмәтов, Яңа гасыр каналы.